Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинова таба койбір темалар турында. QR-кодың барма шолы җәмәгать транспортларында QR-кодлар тикшерүне дәвам итәләр. Бәйрәм эчендә бәйрәм Татар драма театры труппасы Туфан Миңнуллин пьесасы буенча куелган «Без китәбез каласы» спектакльнең премьерасын шулай ук Татарстан Республикасы халык артисты Рәфык Каюмовның 60 яшьлеген билгеләп үтте. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 249 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 28 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 26 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 37057 очрагы билгеле. Аларның 30728-е терелгән, 320-се узган тәүлектә. QR-кодың бармы? Шолы җәмәгать транспортларында QR-кодлар тикшерүне дәвам итәләр. Контроль ревизия хезмәте көн сайын кеше күп булган тукталышларга тикшерү белән чыга. Хәзер шәһәрдә пассажирлар сонын кинәт кимүе күзәтелә. Проблема хакында тулырак киләсе сюжетта. Тавыш гауга чыгармау һәм пассажирларны озак тоткарламау максатыннан контроль ревизия төркемнәре рейдларга күбрәк төш вакытында чыгалар. Чаллы халкы QR-кодларга ияләшә башлады. Автобуслар йөрешенә кертелгән яңалык артык тәэсир итми ди шәһәрдәшләр. Ожидание этого, что ли? Транспорта? Да нет, я не чувствую. Испытание такое же достало. Вроде так. А сами что по поводу введения QR-кодов думаете? Ну, конечно, надо это. Надо? Конечно. Цель Не делает, но все равно же заражаются люди. Обязательно надо. Стоим, мы ждем, что-то нету семерки. Давно уже не едет? Сколько примерно стоите? Нет, ну не так много, но ждем маленько. А как вы думаете, это связано с проверками QR-кодов или нет? Не могу сказать. Я редко ездила, не могу сказать. Ну, то есть скорее нет, чем да, да? Да, нет, не от этого, наверное. Приходится ли сейчас транспорт дольше ждать? Нет. Ничего не поменялось? Это было, да. А сами как относитесь к введению QR-кодов? Отрицательно. А почему? Неудобство? Ну а вообще не понимаю, к чему эти QR-коды. Прививки сделали, маски носим, что еще не хватает? Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев әйтүенчә, сишәмбе-чәршәмбе көннәрендә пассажирларның саны 20%-ка кимегән. Хәзерге вакытта линиягә 73 трамвай һәм 267 автобус чыгарыла. Первый день был непростой. Было достаточно много пассажиров, которые передвигались без QR-кодов. И было встречено некое недопонимание, почему они нужны. Была проведена соответствующая разъяснительная работа. И в следующие дни, во вторник и в среду, мы зафиксировали падение напряженности определенное. Но вместе с снижением напряженности в этом вопросе мы также зафиксировали снижение пассажиропотока. QR-кодларны тикшерү кешене куркыту, штраф салу максатыннан үткәрелми дип белдерә Илья Зуев. Киресенчә, халыкка вакцинаның никадәр әһәмиятле, кеше гомерен саклап калуда бердән-бер дөрес чара булуын аңлату өчен уздырыла дип искәртә белгечләр. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Айдар Мусина, яңалыклар. Бәйрәм эчендә бәйрәм. Татар драма театры труппасы Туфан Миңнуллин пьесасы буенча куелган «Без китәбез каласы» спектакльнең премьерасын шулай ук Татарстан Республикасы халык артисты Рәфык Каюмовның 60 яшьлеген билгеләп үтте. Спектакльнең иң якты кадрлары хәбәрчебез материалында. «Без китәбез каласы» әлеге тамашаны Чаллы халкы беренче тапкыр күрде. Спектакльдә Габдулла Тукай тормышындагы вакыйгалар чагылган. Актерлар тамашачыга халыкның төп байлыгы акча түгел, ә аның мәдәнияте һәм теле икәнлеген җиткерергә тырышты. Һәм бу байлыкны бергә сакларга һәм үстерергә кирәк. Андагы яңгыраган темалар менә бүгенге көндә дә бик актуаль һәм бик куркыныч дип әйтсәң дә була. Һәм әгәр дә чынлап та хәсән сүзләр белән әйтсәң, нидер эшләргә кирәк. Спектакльне куярга драматургның кызы Әлфия Миңнуллина ярдәм иткән. Эш шунда ки, башта сәрнең финалы башкача була. Ханым сөйләвенчә, аның әтисе өчен тарихта Габдулла Тукайның Бояк-Чуриннар гаиләсеннән акча алуын белмәгән һәм ул моны эшләмәвен язган. Тик дөреслекне белгәч, финал үзгәртелгән. Әтинең кызыл тышлы дәфтәрләре «Утырып уйладым» дигән китапка теркәлеп бастырылып барганда, ул 4 китап. Шул китапларның соңгысында бугай ул язган
Мин бу фактны белмәгән идем. Ләкин менә шуны белдем. Мин пьесамда яздым, Тукай Акчуриннардан акча алмады, баш тартты дип. Ләкин ул алай булмаган. Тарих нечкәлекләренә һәм дөреслеккә аерым игътибар бирү аркасында спектакль тамашачыны үзенә гашыйк итте. Гаиләбез белән ял итәргә килдек. Театр караган юк бит инде күптән. Бу коронавируслар белән театрны бик яратам мин, конечно. Бик яратабыз театрны. Безнең кодабыз бүген не кичәсе, юбилей кичәсе, бенефисы. Шунга күрә бөтен семьябыз белән, бөтенебез менә үз семьябыз белән килдек, оныкларыбыз белән. Хәзер театр труппасы яңа ел спектакльләренә әзерләнә. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Диңгез деликатесларын сатып алырга өлгерегез. Камчатка ярларынан улды һәм балык сату күргәзмәсе төрле сатып алу мөмкинлеге буенча ерак көнчыгыш продукциясын тәкъдим итә. Камчатка балыгы һәм улдыгы ул тәмлегенә түгел, файдалы да. Сыйфатлы диңгез продуктлары бүгенге катлаулы чорда иммунитетны сакларга ярдәм итәчәк. Ярминкә Green сәүдә үзәге артында урнашкан. Елның солкын вакытында витаминнары бик кирәк. Диңгез деликатесларында исә алыштыргысыз омега-3 һәм омега-6 микроэлементлары бар. Камчатка ярларына балык һәм уылдык тәмтемнар яратучылар өчен чын җәннәт. Чабы, ченерка, ак балык, кайнар һәм салкын юл белән ыслау балыктагы барлык файдалы элементларны саклап калырга мөмкинлек бирә. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. У нас очень вкусная икра, зернистая, вкусная, зернышко прям слабо-соленое. Есть таймень, есть клыкач у нас новинка, палтус, угорь даже есть, корешка, большой выбор. Шоллар инде диңгез деликатесларын алу өчен чиратка тезелә. Килүчеләр сүзләренә караганда, бирдә яңа әзерләнгән сыйфатлы һәм иң мөһиме тәмле продукцияны сайлау мөмкинлеге зур. Белые рыбы взяли тоже, красные рыбы взяли, тоже вкусные, хорошие они, да. Сейчас икру взяли, вот. Кого сегодня будете угощать? Ну, кого? Этот, ближе к Новому году уже, наверное. Если гости придут, их будем родных угощать. Больше они нравятся. Край же богатый с рыбой. Из-за этого. Там же омега-масла. Все равно рыбу нужно кушать. Потому что полезно, потому что вкусно, потому что свежее. Да, беру не первый раз. Нравится. Родителям взяла и себе. Камчатка җитештерүчеләреннән деликатесларны Green сәүдә үзәге артында 27 ноябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Якшәмбе 28 ноябрь көне шәһәрдә әниләр көне билгеләп үтеләчәк. Әни җирдә һәркем өчен иң газиз, иң якын кеше. Аның балага карата кылган изгелеген сынап бетергесез. Баланы 9 ай буе кырында йөртә, имезә, тәрбия бирә. Ислам динендә җәннәт әниләр аяк астында дигән хадис тә бар. Дин анага, хатын кызга карата зур хөрмәт белән карый. Хәтта аның хакы ата хакыннан да зуррак булуын белдерә. Аллаһ Тәгалә каршында иң сөйкемле гамәлләрнең берсе баланың әти-әнисенә карата хөрмәте, яхшы мөнәсәбәте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән инде сорадылар. Минем хөрмәтемә иң лаеклы кеше кем дип сораганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әниең дип җавап кайтарды. Һәм шуннан соң тагын сорады. Шуннан соң кем дип сорады. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әниең дип җавап бирде. Һәм шулай итеп 3 тапкыр сораганнан соң да әниең дип җавап биргәннән соң 4нче тапкыр инде әтиең дип җавап кайтарды Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә кемдә кем Аллаһның ризалыгына омтыласы килсә, Аллаһның ризалыгына ирешәсе килсә, шушы капканы, шушы форсатны, шушы сәбәпне кулдан ычкындырмаска кирәк. Шул ТВ телекомпаниясы коллективы да әниләрне аларның бәйрәмнәре белән тәбрик итә. Газиз әниләребез исәнлек, саулык, бәхеттә, шатлыкта яшәргә насыйп булсын. Бүгенгә бу сезгә соңгы җиткерәсе мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 22 по 27 ноября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус.